Сәлем, кызлар, малайлар. Мин сезне әкият тыңларга чакырам. Бүген мин сезгә ике тамчының саяхәте турында әкият сөйләячәкмен. Әкиятебезне башлыйбыз. Бер зур агачның яфрагында ике тамчы сөйләшеп утыра икән. Кояш чыгып кыздыра башласа, безгә бик кыен булачак дигән беренче тамчы. Әйдә, икәү бергә кушылып та җиргә сикереп төшик дигән икенче тамчы. Җирдә берни дә юкка чыкмай. Шуннан алар икесе кулга-кул тотынышып, яфрактан ботакка, ботактан җиргә сикереп төшкәннәр. Алар шундый кызу төшкәннәр, хәтта җирне тишеп, бик еракка барып җиткәннәр. Алар җир астындагы су пашалыгына килеп чыкканнар. Анда бик тыныч икән. Кошлар да сайрамый, урман да шауламый. Тамчыларга күңелсез булып киткән. Юк, миңа мондый тормыш ошамый дигән беренче тамчы. Минем шилтер-шилтер җир астыннан агасым килә, дулкыннарга кушылып, чабасым килә. Ә моннан җир астыннан ничек чыгып буласың дигән икенче тамчы. Бергәләшеп тырышсак, җиңәрбез, җир өстенә чыгарбыз дигән беренче тамчы. Һәм алар тагын кулга-кул тотынышканнар, үзләре шикелле куе тамчыларны ияртеп, ташлар арасыннан кысыла-кысыла алга киткәннәр. Баралар икән алар. Кая барып җиткән дип уйлыйсыз? Әйдәгез, мин сезгә әкиятнең дәвамын сөйләгәнче, минем дусларымнан сорап карыйк әле. Шулар урманнар, таулар арасыннан көтүчеләр карыйлар. Күперләр астыннан акканнар. Һәм Иделгә барып җиткәннәр. Идел булып Казанда, Ульянда, Тәтештә, Димитровградта актылар. Һәм Каспий диңгезенә чумдылар. Анда кояш нурлары астында кыйнганнар, уйнаганнар, күп балыклар белән танышып, дуслашканнар. Тамчылар бик озак бара торгач, бер матур болынга килеп чыкканнар. Ул болында матур чәчәкләр, агачлар һәм җиләкләр тәмле үскән. Кошлар сараган, күбәләкләр матур очкан. Куяннар һәм тиеннәр сикерешеп уйнаганнар. Тамчыларга монда бик ошаган. Алар бер матур чишмә суына әйләнеп, шелтерәп акканнар. Күрдегезме? Нинди оста әкиятчы дусларым бар минем. Хәзер мин дә сезгә әкиятнең дәвамын сөйлим. Шулай тамчылар кысыла-кысыла алга таба баралар икән. Шул рәвештә алар көннәр, атналар, айлар буе барганнар. Һәм ниһаять бер калын тауны тишеп, җир өстенә чыкканнар. Тамчылар сөенә-сөенә алга чапканнар. Бара торгач, зур елгага килеп кушылганнар. Тамчыларның көчләре арткан. Һәм алар алга барып, зур диңгезгә килеп кушылганнар. Тырыш тамчылар күп нәрсә күргәннәр. Күп кешеләргә ярдәм иткәннәр һәм күп дуслар тапканнар. Дуслар, сезнең арагызда да әкиятчеләр бардыр. Әкиятләрегезне сез Шаян ТВ почтасына җибәрә аласыз. Ә мин иң яхшыларын сайлап алып, башкаларга да сөйләрмен. Ә бүгенгә сау булыгыз.